Татарстан мөселманнары Казанда иң зур 9-нчы республика күләм ифтарга җыелды. Бу юлы ифтар киң җәмәгатьчелекнең терроризмга каршы бердәм теләктәшлеген күрсәтү чарасы буларак үткәрелде. Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә оештырылган ифтардан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Казан мәктәбендә фаҗигале вакыйгалар килеп чыгу сәбәпле республика күләм ифтарның программасына үзгәрешләр кертелде. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Инстаграмдагы рәсми аккаунтында нәзарәт һәм республиканың 1500 имамы, шулай ук шәхсән үз исеменнән бу хәсрәт кагылып киткән барлык гаиләләрнең тирән кайгысын уртаклашам дип язды һәм фаҗига килеп чыккан урынга барды. Республика ифтарының башка көнгә күчерелмәячәге турында өйләдән соң төгәл билгеле булды. Хәзердә без бүген зур ифтарда очраштык. Бик котышкыч вакыйгалар булды бүген. Алла сакласын, иншалла кабатланмасын. Ләкин шуны дөрес аңларга кирәк, ифтар ул бәйрәм түгел, ифтар ул очрашу сәбәбе. Һәм без бу ифтардан ваз кичмәдек, киресенчә әйдәгез җыелышып, бергәләшеп дуа кылырбыз дип шулай килештек. Республика күләм ифтарның мәгълүмати материаллары матәм тасмалары белән уратып алынган. Алар һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләрнең якыннарының тирән кайгыларын уртаклашу йөзеннән урнаштырылган. Балаларын югалткан әти-әниләрнең кайгылары белән ихлас күңелдән уртаклашабыз. Рамазаныбызның шушы санаулы калган көннәрендә шушындый куркыныч бер вахшилек булды. Аллаһы Таала үзе хөкемен чыгарды, ләкин җәрәхәтләнгән ата-аналарның калпләренә Аллаһы Таала Раббым күркәм сабырлык, сихәт бирсен, я Раббы, көч бирсен, я Раббым Алла. Әй Рамазан шәриф ае китеп бара. Ләкин Рамазан шәриф ае ул дәрес булды. Ниндер планнар кордык, максатларга ирешергә омтылдык. Кайсыларын үти алдык, кайсыларын үти алмадык. Ләкин шуңа карамастан Рамазан ае китте дә, изге гамәлләр бетте дигән сүз түгел. Быел ифтар мәҗлесендә 5000 кеше катнашты. Ифтарларга йөрибез, әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик матур иттереп. Без Зелнодольский районыннан килдек, шәһәреннән. Безнең шәһәрдә 3 мәчет бар. Һәр көн мәчетләрдә ифтар үткәрелә. İftarlar ötdü, hamsayalar var bizdə, birgə taravihlər oxuduq, xatımlar yasadıq. Allah'a şükür, tınış boldu edim. Еще 12-ләрдә кайтадыр. 12 тулгасына таравих намазларын укып кайта идек. Шул хәле давылны булып кайтабыз инде. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бүген дә көнне гамәл белән үткәрдек дип шатланып кайта идек. 9-нчы тапкыр киләбез, калдырмыйча һәр елны килергә. Нинди генә җирләр үтсә дә, без үзебезне, менә үзебез дә киләбез, без килә, халык белән дә очрашабыз килә. Акшам намазына кадәр ифтарга килүчеләр өчен вәгазь укылды, Коръән аятләре әйтелде. Ифтар мәҗлесендә башка регионнардан кунак буларак чакырылган дин әһелләре дә чыгыш ясады. Озанга кадәр республика күләм ифтарга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та килеп кушылды һәм югалткан кешеләребезне 1 минут тынлык белән искә алыйк дип мөрәҗәгать итте. Мөмкин булса, 1 минут тынычлык белән искә алыйк безнең югалткан кешеләребезне. Әшһәдү ан ла Республика күләм ифтар кунакларын каршы алу, җәмәгать белән намаз укуны оештыру, аш-су тарату һәм табыннарны җыештыру өчен 16 яшьтән өлкәнрәк 600 волонтер җәлеп ителгән. Уразаларыбыз инде әйбәт узды. Аллаға шөкер, һәр яклыкта иминлек, ризыгы да бар, тормышлар да әйбәт, уразалар бик әйбәт, җиңел бара. Аллаһ Тәала кабуллардан кылсын инде, рәхмәт әйлә. Үзәктән еракта уздырылса да, республика күләм ифтарда катнашу өчен барлык нечкәлекләр дә исәпкә алынган иде. Шәһәр яны поезды белән бушлай килә алу мөмкинлеге булдырудан башлап, һәр кемгә изге Коръән китабы бүләк итүгә кадәр. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.